Hayırlı günler. Ничек булды бит инде ул? Әтием, Закиров Хейлер Шакирович, 15 ел Камал театрында баш администратор буларак эшләде. Мин инде 3 яшьтән Камал театрының бөтен пешмакларын беләдем. Чөнки ул вакытта, ул заманада администраторлар спектакльләрен оештырганда, яисә кунакларны каршы алганда, әти мине үзе белән алса, әни эштә, дәвәти-дәваниләребез шулай ук. Кемдер эштә, кемдер бакчада дигәндәй. Кая бала барсын инде шул, әти белән бергә эшкә. Минем анда берничә әнием булды, берничә тагын әтиләрем, дәвәтиләрем булды. Бу миңа театр дигән ниндидер серле дөнья дип булмады. Чөнки мин иртән киләдем, мин шунда йоклыйдым да, шунда ашаталар да мине. Әти кунакларны каршы алганда мин я кулис артында утырадым, я кеше кулис артында калмаса, мине шыпырткана Марсель абыйга әйтмичә сәхнәгә алып чыгалар я, әллә нинди киемнәр киендереп, имештер мин шул күренештәге бер бала. Хәтерлим, Кишер басу спектакле бар я. Теге зур тарелка дип әйтик инде, энлох. Анда Шамка ябый шул тарелкадан чыгадыр, именно шул председатель күренеше, авыл хуҗалыгы, авыл кешеләре, имештер митинг оештыралар, мин анда мине шунда алып чыгалар иде. Теге, менә улым да шулай дип әйтә, әйеме? Мин утырадыр. Шулай үстем, бер 8-нче, юк 8-нче түгел, бер 5-нче класскадыр, 6-нчы классларга кадәр шулай үстем. 9-нчы класслар килеп җиткәч, әлбәттә инде егә фәннәре керә башлады. Сезгә балалар ул бик таныштыр инде. Мине ул ничектер уратып узды. Һәм мин шуңа рәхмәтлемен. Егедән куркып, музыкаль училищега керергә исәби. Әмма ләкин ул вакытта егетләрдә бит шундый әйбер бар. Күчеш чоры, переломный возраст, переломный голос дип әйтәләр инде. Һәм әнием миңа тәкъдим итте Казан театр училищесына керергә. Әти ул вакытта Казан театр училищесында эшлидер. Администратор буларак, чөнки Камал театрында Марсель абый киткәч, аның артыннан Шамил абый киткәч, бераз үзгәрешләр барлыкка туры килде. Әтигә китәргә туры килде. Әти белмидер минем Казан театр училищесына кергәнемне. Кая инде? 10-нчы класска барадыр инде малай. Кая барсын? Аннары я техник фәннәргә кереп китәрме, я юриспруденциягамы, кем белә. Әллә ни кызыксынмыйдыр. Без әни белән беренче турда мин рус группасына керәдем. Ләкин ул вакытта минем буем 1 метрда 49 сантиметр. Рус группасында шундый менә таләпләр 1 метрдан 70 сантиметрдан кичерәк җегетләрне алмаска. Анда озын буйлы булырга тиешләр бит инде. Бөтенесе герой имеш. Шул миңа тәкъдим иттеләр, ул вакытта Юнона Ильинична Карева җыядыр, миңа тәкъдим итте Юнона Ильинична, Рашид Мулгалиевич Сахидуллин курсы бар, шунда керделәр. Татарларга бәләкәй дә ярый. Мин кергәндә Рашид Мулгалиевич сорашты инде, кем, ничек, кайдан, әтиң кем? Әтине беләдер ул. Ул вакытта бит, хәзерге вакыттагы инде. Театр дөньясы теге Казан белән генә бетми. Татарстан, Мәскәүләр белән, Россия белән без теге артистлар инде татар театры булгач бер-беребезне белергә тырышабыз, үзара кызыксынабыз, тормышларыбыз белән. Рашид Мулгалиевич белгәч, минем әтием кем икәнлеген, ладно, посмотрим, ничек укырсың әле дип. Һәм мин теге дулап чыгып киткәндә, каршыга яшел москвич белән әти килеп туктады. Бәтеш нишисез монда. Менә улым Казан театр училищесына керергә булды. Кей, монда инде культурный лексикон, русча әйтмешли, барыгыз өйгә кайтыгыз.
Өйгә кайтып җиткәч, әти өйдә инде, минем документларым белән, документларны җыртып, син беләсеңме, нинди тормыш ул, син кайтып кермисең, балаларыңны күрмисең, тегеләй фәлән, башланды инде монда. Акча юк. Гомумән бу профессиядә акча юк. Менә. Һәм бер ел мин кергәч, әти бер ел минем белән училищеда күзгә күз күрешсәк, аралашмыйдыр. Өйгә кайткач, тегеләр ни сораш юк иде. Ничек укуларың, нинди нәрсә, нинди яңалыклар дигән әйберләр юк иде. Шул бер ел укып бетергәч, икенче курста Рәшмәл Гали Загыйдуллин миңа тәкъдим итте. Мине алдын тәкъдим итмәде инде. Алды Ибекәй Гөлшаянның Мирсәй Әмирнең Гөлшаян спектакленә мин анда кичкенә генә бер роль, Ибекәй роле, как раз Ринат абый белән бергә чыгардык без аны 2015 еллары. Һәм мин ул вакытта кире баштан театр дөньясына кереп чыгыш, әти инде ризалашты һәм шул премьера чыккач, әйдә Мәскәүгә укырга дип укый башладылар һәм дә инде әлбәттә инде кереп киттек Мәскәүгә.